Sağmısız dostlar, bugün Яшьлек тавышының чираттагы чыгарылышы. Минем образдан курыкмагыз, яме. Bugün biz кеше яшәми торган утраулар турында сөйләшербез. Безнең резидентлар кеше яшәми торган утрауга элексәләр, үзе белән кемне һәм нәрсәне алырлар иде. Бу сорауларга җаваплар бүгенге тапшыруда. Башлап җибәрәбез. Кызганычка, кагыйдәләр буенча тапшыруның башында безгә аз тавышлар җыйган резидент белән саблашырга кирәк. Безнең белән булганың өчен рәхмәт. Yazgı kıyaş, tangı birmi bugün. Her minut sayın, ağırda yüreğim. Demek karşı al, min şakıdım işigine. Kabul edip al, min tugul gadi bülekine. Min mehabet, şakın işigine. Bular bizgil birge, kırtsan kungeline. Min mehabet, deşem yüreğine. Kuruksan eğer, iriklikke jiber. Min mehabet. Эльмира Сабитова. Үзем белән утрауга телефон, магнитофон һәм җәйге әйберләр алыр идем, диде. Резидентыбыз андый утрауга ял итәргә бара бит. Эльмира өчен 1320 номерына тавыш 001 кодын язып җибәреп тавыш бирә аласыз. Тавышларыгызны кызганмагыз. Тормыш бит ул төсле, чүпрәк кебек. Бершә аклы, бершә каралы. Кайберләре сызлаулардан тора. Шатлык төслесе дә бар әле. Безнең язмыш төсле күләмәк кебек, һәр кисәге аның кадерле. Үз урынын таба белсен иде, тормыш төсләренең һәрбере. Тормыш үзе төсле күләмәк зәңгәр җепле хыял кушкалый. Сары сагышлардан кесе ясый. Үзе шуны кайчак ерткалый. Безнең язмыш төсле күләмәк кебек, һәр кисәге аның кадерле. Үз урынын таба белсен иде, тормыш төсләренең һәрбере. Күрен төсле бер шылулар керә, җанны ярсу кызыл утала.
Тұрмыш bulmay apak tüstəgənə Tüslərdə bik yaşı butala Bizning yazmış tüslə Kuləmək kibir Hər kisəgi onun kadrli Öz uğranın taba Bilsin idi Durmuş tüslərinin hər biri Öz uğranın taba Bilsin idi Durmuş tüslərinin hər biri Durmuş tüslərinin hər biri Алиса Саматова bir шексіз кіші яшәмей тұрған утрауға өзі білән телефон алашақ. Аннан башқа пышақ һәм қияштан энергия ала тұрған аккумулятор. Телефонны заряжать итәргә кирәк бит. Яшь башкаручыбызга 1320 номерына тавыш 012 кодын җибәреп тавыш бирә аласыз. Yurtımızga kelip kirsen, ya müstele öylерге, tabınlarda seni otursan, da müstele yıllarga, durmuş yollarımızın kalitesiz, sen abiyem bulağanıga, abınsam da yığılmayman, Durmuş yollarımızın kalitesiz Sen abiyem bulağanıga
Айдар Мухаммедгалиев туган жанлы. Чөнки ул үзе белән кеше яшәми торган утрауга туганнарын, тормыш иптәшен алырга тели. Һәм иң кызыгы баян белән күңеллерәк кичләрен җырлашып утырырга була, диде Айдар. Айдар өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш 002 кодын җыеп җибәрегез. Синне кар бөртегедәй ұшасың канатланып, бу мизгел 100 елга бердә тормыйдыр кабатланып. Икәү генә без дөньяда, икәү аклар өчендә, яваклар безне яклар, безне аклар өчендә. Чыкса чыгар нишләсә дә, йөрәгемез өчендә, мин яраттым әле димәк, мәхәббәт төскечендә. Мәхәббәт безнең әйдә сурәтен ясый карга, нишләсәң дә килешә ул, килешә гашыйкларга. Икәү генә без дөньяда, икәү аклар өчендә, яваклар безне яклар, безне аклар өчендә. Чыкса чыгар нишләсә дә, йөрәгемез өчендә, мин яраттым әле димәк, мәхәббәт төскечендә. Хисләргә, япь-яшь хисләргә йөрәк кенә шыдармы? Әллә инде күкрәгемнән йөрәк очып чыгармы? Икәү генә без дөньяда, икәү аклар өчендә, яваклар безне яклар, безне аклар өчендә. Чыкса чыгар нишләсә дә, йөрәгемез өчендә, мин яраттым әле димәк, мәхәббәт төскечендә. Икәү генә без дөньяда, икәү аклар өчендә, яваклар безне яклар, безне аклар өчендә. Яваклар безне яклар, безне аклар өчендә. Яваклар безне яклар, безне аклар өчендә. Рафир белән Илмир үзләренең җавабында бер генә пунктта туры килделәр. Алар кеше яшәми торган утрауга үзләре белән бер-берсен алырга телиләр. Рафир өстәвенә үзенең һәм Илмираның әти-әнисен алырга тели. Ә Илмира карты һәм акча. Ни өчен акча? Дигән сорауга төрле хәлләр була бит. Бүгенге заманда кеше яшәми торган утрауда да акча кирәк булырга мөмкин, дип җавап кайтарды. Парлы дуэт өчен 1320 номерына тавыш 007 кодын җибәреп тавыш бирегез. Kullarыңда яшел алма, нигә өздөң яшелен? Күзләреңне яшерсәң дә сөясең бит яшерен. Уларыңда сары алма, саргайтмасын йөзеңне. Ташла инде, сакла инде, саргаюдан үзеңне. Син үзеңдә сылу алма, тулып төшәрсең әле. Учларыма, пышагыма, килеп төшәрсең әле. Син үзеңдә сылу алма, тулып төшәрсең әле. Учларыма, пышагыма, килеп төшәрсең әле. Hu-la-la.
Учыларың қызарған, қызарғанын, ұялғанын яратам мен қызларның. Сен өзіңді сұлу алыма толып пішәрсің әлі. Ұшыларыма, құшағыма келіп түшәрсің әлі. Сен өзіңді сұлу алыма толып пішәрсің әлі. Ұшыларыма, құшағыма келіп түшәрсің әлі. Қолларыңда яшіл алма, неге үздің яшілін? Көзләріңді яшірсәң дә сүйәсің бит яшірін. Қолларыңда сары алма, сарғайтмасын yüzіңді. Ташла инде, сақла инде, сарғаюдан өзіңді. Сен өзіңді сұлу алыма толып пішәрсің әлі. Ұшыларыма, құшағыма келіп түшәрсің әлі. Сен өзіңді сұлу алыма толып пішәрсің әлі. Ұшыларыма, құшағыма келіп түшәрсің әлі. Ұшыларыма, құшағыма келіп түшәрсің әлі. Келіп түшәрсің әлі. Рузилә бике үзе белән кеше яшәми торган утрауга пычак, су һәм шырпы алырга тели. Пычак саклый коткара, су яшәүне арттыра, шырпы исән калдыра, диде Рузилә. Аның өчен 1320 номерына тавыш 003 кодын язып җибәрергә онытмагыз.
Нияз Эфирин кеше яшәп торган утрауга ут яндырыр өчен шырпы, күңел һәм йөрәк өчен тормыш иптәшен һәм илһам килгәндә җыр языр өчен баян алырга тели. Ниязга тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш 008 кодын җыеп SMS хәбәрләр юллагыз. Таң атуга кайнаша башлый авыл, халыкның эше башлана, кукканы төсле зур давыл. Иртә белән таң атуга кайнаша башлый авыл, халыкның эше башлана, кукканы төсле зур давыл. Авыл тормышы күңелле, табигатьте бик ямьле, кайтып ял итеп китүдән табам рәхәт җан тәме. Авыл тормышы күңелле, табигатьте бик ямьле, кайтып ял итеп китүдән табам рәхәт җан тәме. Күндез бәпкәләр көтүе, казары чыгып китә, мәш килеп эшләр гөрләтеп, вакытта бик тиз үтә. Күндез бәпкәләр көтүе, казары чыгып китә, мәш килеп эшләр гөрләтеп, вакытта бик тиз үтә. Авыл тормышы күңелле, табигатьте бик ямьле, кайтып ял итеп китүдән табам рәхәт җан тәме. Авыл тормышы күңелле, табигатьте бик ямьле, кайтып ял итеп китүдән табам рәхәт җан тәме. Бешән шабып, уттыны кисеп, күңелләрне бушап китә. Тәннәргә шифа бирүче мончасына ни җитә. Бешән шабып, уттыны кисеп, күңелләрне бушап китә. Тәннәргә шифа бирүче мончасына ни җитә. Авыл тормышы күңелле, табигатьте бик ямьле, кайтып ял итеп китүдән табам рәхәт җан тәме. Авыл тормышы күңелле, табигатьте бик ямьле, кайтып ял итеп китүдән табам рәхәт җан тәме. Авылга кайтып бер сихат алып киләле, сихри мизгелләрнең ямен, матурлыгын күрәле. Синдә авылга кайтып бер сихат алып киләле, сихри мизгелләрнең ямен, матурлыгын күрәле. Авыл тормышы күңелле, табигатьте бик ямьле, кайтып ял итеп китүдән табам рәхәт җан тәме. Авыл тормышы күңелле, табигатьте бик ямьле, кайтып ял итеп китүдән табам рәхәт җан тәме. Кайтып ял итеп китүдән табам рәхәт җан тәме. Марина Карпова. Мин үзем белән андый утрауга тормыш иптәшемне алыр идем. Аның белән югалып калмаячакның икәнен төгәл беләм. Аннары баламны һәм матур киемнәремне. Кызлар, Маринадан үрнәк алыгыз. Кеше яшәмәй торган утрауда да ирен өчен матур булырга кирәк. Марина өчен 1320 номерына тавыш дип башланган 011 кодын җибәрегез. Сезнең тавыш бирү нәтиҗәсендә 3нче урынны яулаган резидентны каршы алабыз.
Çekmişek valla olmayayım. Bäxetniň al sultanların koyununda barışılayım. Ol mini koynar kuşakka nazlarını bulak. İçir yüzünün barışılısın koyununda koyan bir. Sine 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 gene yakın kura jüragim. Senin varlıkını jıkandan iga elik bilmedim. Sine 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 gene yakın kura jüragim. Senin varlıkını jıkandan iga elik bilmedim. Jırlar jırlayım kanatlanıp şün mehabet uğrunda. Koşulup sayrı kışlarda bizning barır yollarda. Ol mini koynar kuşakka nazlarını bulak. İçir yüzünün barışılısın koyanında koyan bir. Sine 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 gene yakın kura jüragim. Senin varlıkını jıkandan iga elik bilmedim. Sine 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 gene yakın kura jüragim. Senin varlıkını jıkandan iga elik bilmedim. Utlar şaşıp yanğan jürek. Yalqınların juymasın. Aşık bulgan jürek seni yaratudan kıymasın. Sine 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 gene yakın kura jüragim. Senin varlıkını jıkandan iga elik bilmedim. Sine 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 gene yakın kura jüragim. Senin varlıkını jıkandan iga elik bilmedim. Sine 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 gene yakın kura jüragim. Senin varlıkını jıkandan iga elik bilmedim. Sine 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 gene yakın kura jüragim. Senin varlıkını jıkandan iga elik bilmedim. Куддусовлар гаиләсенең көчле яртысы кеше яшәми торган утрауга үзләре белән иң беренче әниләрен алырга телиләр. Аннары күп итеп шырпы һәм телефон. Тату гаилә өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш 010 кодын күп итеп язып җибәрегез. Сезнең тавышларыгыз бу резидентка икенче урынны яуларга ярдәм итте. Рәхим итеп каршы алабыз. Erten тұрып тышқа шықсам, сандуғаштар уяна, уяна да сайрый башлый, шунда булам дивана. Сандуғашлар ияләшкән алмағаштың ағашына, куашының тишегенең эшенә. Бу дөньяда рәхәт яшик, жырлашып бейеп кенә, сайрашып көлеп кенә. Сандуғашының балалары ири қамышлық ділеп, үзәк-үзәк сандуғаш, мен сағынғанда сайрап. Сандуғашлар ияләшкән алмағашның ағашын, қуашының тишегенің эшенә. Бу дөньяда рәхәт яшик, жырлашып бейеп кенә, сайрашып көлеп кенә.
kişiye eşine bu dünyada rahat yaşayıp tıllasın bir gider tıllasın bir gider Sandılaşlar iyeleşken olmağaçның oğaşını Ulaşını kişigenin eşine Bu dünyada rahat yaşayıp Jırlaşıp deyip gene Sayraşıp gülüp gene Зөһрә Насыйпова үзе белән утрауга лупа пычак алырга уйлый. Һәм иң кызыклысы, бу әйберләр белән бер рәттән биолог энциклопедиясын алачакмын диде. Бу энциклопедия аңа төрле җиләк-җимешләр белән агуланмаска һәм әйләнә-тирәне өйрәнергә ярдәм итәчәк. Зөһрә өчен 1320 номерына тавыш 009 кодын язып җибәрергә онытмагыз. Беренче урынны яулаган резидентны алкышлап каршы алабыз. Şişek atkaş balan Kümülge şikilge yalan Ak şişek atkaş balan Kümülge şikilge yalan Yeşirek yeştime izken jiller Mine siganim kile dese Yeşirek yeştime izken jiller Mine siganim kile dese Ayıp kelinde sağındım ben seni Alıp ilmin atağın Sandıgaş tavuşların Alıp ilmin atağın Sandıgaş tavuşların Məxəbətinin safının jilərgə qasın Alıb kilmiyim atağın Məxəbətinin safının jilərgə qasın Alıb kilmiyim atağın Gil, gil, gil Gilirkəm kilini də Gil, gil, gil Gilirkəm kilini də Gilirkəm kilini də Yılmayıb kilini sağındım da Gelirken gelindi yılmayıp gelindi sandım ben seni Sağındım bağırım seni Sağındım bağırım seni Яңа клипны бергәләп каршы алабыз. Seni
Сенсіз бәғірім яши алмам Кебік миңа тойыла Сені турында ойлайым, сені турында жырлайым Сеңа бағышлап хатырлар язамын Сені турында ойлайым, сені турында жырлайым Сеңа бағышлап хатырлар язамын Сенің торында Сенің торында Көз алдымнан кетмесің сен Ойларымда сен генә Сені ойлап юқсынам мен Сені нешік көрерге Сенің турында ойлайым, сенің турында жырлайым Сеңа бағышлап хатылар язамын Сенің турында ойлайым, сенің турында жырлайым Сеңа бағышлап хатылар Бәлки қабат ұшырашырбыз Сенің білән шибәрі Сенсіз яшәу түгел Аңлашуны güzeli Senin turunda ойлайым, senin turunda жырлайым Сиңа бағышлап хатылар язамын Senin turunda ойлайым, senin turunda жырлайым Сиңа бағышлап хатылар язамын Сенің торында Сенің торында ойлайым, senin turunda жырлайым Сиңа бағышлап хатылар язамын Senin turunda ойлайым, senin turunda жырлайым Сиңа бағышлап хатылар язамын Сенің торында Менә шундый безнең резидентлар. Аларның турында тагы да күбрәк һәм кызыкрак мәгълүмат белергә телисез икән, атна сайын шимбә кичке 7дә безнең тапшыруны карагыз. Һәм иң мөһиме, алар өчен тавыш бирегез. SMS юлаулардан башка сез безнең ВКонтакте официаль төркемебездә яшьлек тавышы дигән махсус бүлеккә кереп тавыш бирә аласыз. Резидентларның хит парадтагы тормышы бары тик сездән тора. Ә мин, Мөнир Рахмаев, сезнең белән сау булашам. Пока. Алып баручыларның кызыклы образы өчен supercostume.ru кибетенә рәхмәтебезне белдерәбез. Supercostume.ru'да карнавал костюмнарының, аксессуарларының киң ассортименты. Белешмәләр өчен телефон 226 40 90.